Dostlar, barыңызга да сәлам. Без Мин авылда калам проекты белән бүген Кукмара районы Янил авылына кайттык. Һәм инде әлеге авылның нәкъ үзәгендә. Һәм инде бүгенге безнең героебыз да шундый уңган хуҗабикәләрнең берсе. Әйтәгез әле аның белән якынрак танышыйк. Менә дуслар, Алена үзе. Алена, син бу авылга ничек килеп эләктең? Кайда яшәдең? Ни өчен монда яшәргә булдың? Шуның турында сөйләп кит әле. Хайырлы көннәр, дуслар, барыгызга дагы. Мин үзем Манзарас авылында туып үскән кыз. Минем опам шушы авылда кияүдә. Опага кунакка килеп, инде мин үзем дә шушы авылда калдым. Легеп калдым. Менә инде безнең өйләнешкәнгә 18 ел. 18 ел түгел. Өйләнешкәнгә безнең 17 ел. Йөри башлаганга инде 20-гә якын. Танышканыңызга 20 ел инде. Танышканыбызга 20 ел. Ул бит инде менә синең яшәгән авылың, ул бит инде хәзер Кукмара дидең, син Кукмарага кушылып бетте дип әйттең, димме? Анда бит барбер теге шартлар да башкачарак. Бу авылчарак бит инде. Авыр булмадымы менә шунда күченү? Ничек дип әйтим, мин аны даже сизмәдем дә, алай теге Кукмарадан авылга килдем дигән шикелле сизмәдем дә. Чөнки безнең авыл шуның коллективизованный авыл, менә бу Янил авылы инде, димме? Бездә бөтен нәрсә дә бар. Теге кайбер авылларда бит мәсәлән кибеткә дәген тимереп торалар име. Бездә инде бөтен нәрсә бар, Аллага шөкер, шуңа күрә мин андый теге авырлык сизмәдем. Әмнә шәһәргә, Казанга, Яршалы шәһәрләренә барып йөрисезме? Барып йөрибез, кунакка барып йөрибез. Кунакка гына. Кунакка гына. Арып талып кайтасызмы әллә инде шушы шәһәрдә яшәсәң иде дип кайтасызмы? Шәһәр миңа ровно 3 көнгә җитә. 3 көннән соң инде мин шәһәрдән арам. Шәһәрдән кайтканнан соң яңадан тагын бер кат ял итәргә кирәк миңа. Шәһәрдә ял итеп кайтканнан соң, шуңа күрә шәһәр минем өчен түгел. Без монда хәзер сыр ясаган өлешне күреп алдык. Шулай бит күптән түгел генә сырлар белән шөгыльләнә башладым дидең. Ничек башланды бу? Нидән шундый идея килде? Сөйләп кит әле. Гомумән мин үзем халыкны тәмле ризыклар белән сөендерергә яратам инде. Мин үзем эшлим заказга роллар, пицца, бургер, открытый пироглар пешерә башладым, менә итальянский пироглар инде. Һәр менә тотындым сырларга. Гомумән шушы ризык буенча кирип киттем инде. Хәзер гел шуның буенча тегендә бер яңалык кына эзләп торам. Башланды ул шуннан. Мин тоже күптән түгел займат итә башладым. Стель әзерләү белән табынга инде. Һәм анда табын ясаган вакытта инде цветной сырлар булса бик матур була тарелкага. Безнең Кукмарада, мәсәлән, андый цветной сырларны табырга авыр. Аның өчен дә мин кулага хәле бара алмыйм, шулай бит. Шуңа күрә инде мин аны үзем эшләргә булдым. Димәк, стель әзерләү өчен генә дип үзең өчен эшли башладың да, һәм хәзер инде сату ягына да күчтең. Әйе. Ничә сумга менә сырны алып булайды? Менә бу төсле матур сырлар турында сөйләшик әле. Төсле сырларның килосы 1800-дән бара инде. Менә бу берсе күпме тора мәсәлән? Моның берсе бу әле әзерләнеп бетмәгән, әзерләнеп беткәч бу где-то 400 граммга кала. Берсе инде. Аны инде төрле кемдер яртылаш ала, кемдер полный ала. Менә шу. Булар инде бөтенесе дә теге пищевой краситель дип әйтәбез, шундай бер гыйнәсме? Сырлар өчен махсус красительләр белән эшләнгән сырлар инде. Рецептлары белән социаль челтәрләрдә бүлешәсеңме? Рецептлары белән әлегә бүлешмим. Минем Instagramда үземнең сәхифәм бар бит инде. Анда минем берничә төрле сыр рецепты бар. Но алар мондый түгел. Алар теге тиз генә әзерләнә торган, тиз генә ясала торган сырлар, анда сырлар рецепты бар минем битемдә инде. Булар белән әлегә бүлешкән юк. Булар инде безнең 1 айдан артык әзерләнә. Шуңа күрә теге үземдәге әле генә кирип китеп барам. Аның белән бүлешкән юк әлегә. Ләкин без монда карап тордык аның рецептларын, шуңа күрә кирәк булса языгыз, акчага сатып бирәбез. Обязательно. Син дә монда теге авылга килгәч, өйдә утырмыйсың, шулай бит, эшлисең. Дөресрәге өйдә утырасың, ләкин үз эшең белән шөгыльләнәсең, шулай бит. Бу бит инде бизнес. Әйе. Дип атала. Бу бизнеска ничек килдең? Бу бизнеска килгәнче мин Кукмара аграр көллиятендә эшләдем. Иң элек эшләдем повар булып, аннан соң эшләдем завстолой булып, аннан соң эшләдем мастер булып, технологларның мастерлары, мин шулай ашыга пешерергә өйрәтә дигән кызларның җегетләрнең димме. Шуннан соң инде мин 3нче бала белән декретка чыкканнан соң ничектер менә шуша Instagramда утырганда күреп алдым да аны.
роллар буенча мастер-класс беренче үтте инде. Ошол әйбер буенча. Роллар буенча мастер-класс үттем дә, ул минем бик яхшыгына үтеп китте ул ролларны имән. Аңа командаган мен 2нче елга якын эшлим инде аның белән. Командаган спрос күбәйде минем ролларга инде. Хәтта күрше районнарга килеп алалар. Шуннан соң инде шуннан бер атлы китте инде менә. Кейтеринг буенча шөгыльләнә башладым инде, аннан соң яннары хасырлар буенча кирип китте. Шул ук открытый пироглар, бүтүнсе менә шул бер атлы бара инде. Менә өйгә килеп кергәч, иң беренче чиратта мотор портретларга күзем төште инде. Монда сез гаиләгез белән, гаиләдә кемнәр бар, ничә яшь аларга, алар ни белән шөгыльләнәләр, шуның турында сөйләп китәләр безгә. Без ирем белән бергә бүгенге көндә 3 бала тәрбияләп ятабыз инде, 2 малай, 3нчесе булып менә кыз. Туды инде безнең улы малай минем үзебезнең шушында аграр көллияттә укый. Быел укырга керде, 9-ны бетереп инде. Кичкенәсе Женич класста укый мәктәптә. Инде уртанчысы була инде. Кичкенәсе кыз инде Ансали балалар бакчасында. Аларның шуның хәтле нәрсә белән шөгыльләнәләр дигән сорауга мин нәрсә әйтим, нәрсә белән определенный бер нәрсә белән шөгыльләнгәннәрен әйтә алмыйм алай ничектер инде. Менә мәсәлән минем үземнең шикелле алар даган ниндидер бер яңалык эзләп торалар тоже. Мин үзем тоже гел яңалык яратам инде. Гел нәрсәдер яңа эш башларга тырышып торам. Алар даган шулай ук ниндидер тегендә барып карыйлар, монда барып карыйлар, әлегә үзләренекен таба алмыйлар әле. Иреңнең дә синең монда үз эше бар, шулай бит, ул нәрсә белән шөгыльләнә? Минем ирем дәгән үз эше белән. Ул инде шиномонтаж белән башлаган эшен. Хәзер менә машина юуны җиһазландырдык инде. Автомойка һәм инде машинаны шулай ремонтлыйда гына ул машиналарны. Менә балалар өчен бу авылда мәктәпләр, балалар бакчасы нинди дәрәҗәдә? Яхшымы, сез канәгатьме? Бездә гомумән бөтен нәрсә дә яңача эшләнгән. Без авылда торсак та шәһәрдә яшәгән шикелле яшибез, Аллага шөкер. Әйткәнемчә менә үзебез колледж территориясендә торган шикелле торабыз. Колледжга терәп торабыз, колледж полностью яңа оборудованиелар белән яңа итеп эшләнгән. Мин үзем дә шунда эшләп чыккан идем. Һаман саен яңалык камтылып тора, алар дагы инде мәктәптә дә шулай ук менә һаман саен мәктәптә дә яңартып торалар. Балалар бакчасында шулай ук яңарак кына әле безнең ремонт булып үтте. Барсы белән дә бик канәгать. Менә әйткәнемчә инде шәһәрдә яшәгән төсле яшибез, авылда яшәсәк тә. Менә авылыгызда яшьләр күпме? Безнең авылда яшьләр күп. Безнең инде Вахит колхозы бит инде, Вахит колхозы бай колхоз безнең. Бездә даже колхозда эшләүче яшьләр дигән бик күп. Һәм инде колхозда гына түгел, менә шулай колледжда, мәктәптә, колледжда булгач инде анда дагы эшләүчеләр дә күп инде. Шуңа күрә эшсезләр бездә эс дип әйтергә кирәк. Димәк инде мин авылда калам проекты өчен тапшыру өчен монда геройларны рәхәтләнеп кайтып төшереп булашай бит. Монда кайтып сез атна саен да төшерә аласыз. Кейтеринг белән шөгыльләнәм дисәң, менә бу кейтеринг кайсы якларга актуальрәк дип сорыйм әле. Менә авылда бит инде андый бер юк, кешенән өстәл әзерләтү дигән. Бит инде безнең теге татар кешесенең халкында, характерында калган бер традициясе, үзебез эшлибез, үзебез пешерәбез. Менә ничек бара ул? Ничек бу бизнес чәчәк ата? Авыл җирендә юк дип әйтмәсем. Хәзер инде авыл халкы дагы менә шәһәрчә яшәргә тырыша. Авылдагы яшь торган халык дагы хәзер төрлесе бар, конечно инде. Авылда яшь торган халык дагы ул бит инде менә мәсәлән үзеңнең туган көнеңә генә дәгән име, өстәләзерләргә син көне буе йөгерәсең дәгән, кич белән кунаклар килешкән, син арып, талып утырасың инде, син анда уже бернинди теге настроен калмый инде, име. Шуңа күрә минемчә инде ул менә кайдадыр заказ биреп ризык ясату, ул иң беренче үзеңне үзең ярату дигән сүз. Шуңа күрә менә теге авыл халкы алай итеп эшләми дигән белән мин килешмим. Бүгенге көндә авыл халкы да авылда дагы үзен үзе яратучылар бик күп. Инде миндә шулай ук татар ашлары да бар, мәдәиясе, бәлеше, заказлар бик күп килеп тора. Авылдан да, районнан да, шулай күрше районнарга да бар, минем инде заказларым бара. Сезнең менә бу кейтерингны алып барып бирү. Алып барып бирү. Теге ким дигәндә ничә сумга кейтерингны заказ биреп була? Ким дигәндә 1700 сумлыклар да бар.
Бу бер кешегә, бер кеше Юк, мине алай итеп кеше санына белән эшләмим. Мәсәлән, бутерброд инде. Бутербродның мәсәлән 10 штугы 1100, например, бер төрле бутербродның 10 штугы 1100 инде. Менә шул 10 штуктан бара инде. 10 штуктан да ким итеп заказ биреп булмый инде. Бар шулай ук 700-800 сумга әйберләрдәген. иң күбе ничә кешелек өстәл әзерләгәнең булды? Бүгенге көнгә хәтлек иң күбе 22 кеше белән сөйләгән. Менә бу 22 кешелек өстәл әзерләү өчен күп вакыт кирәк. Мин аңа 2 көн әзерләндем инде. Теге бозылмый торган, рәвеше битмий торган ризыкларны кичтәнрәк әзерләргә тырыштым инде. Анда турапка ясый белән турапка ебен шул 2 көн вакытын алды. Һәм менә шул 22 кешегә ничә сумга чыкты? 22 кешегә ул где-то 35 мең тирәсенә чыкты ул вакытта. Һәм сиңа калган өлеше күпме булды? Чиста. Миңа калган өлеше 15 тирәседер, 15 мең җиде. Димәк, авылда яшәп көненә 15 тирәсе акча, 15 мең тирәсе акча була. Эшләп була, әгәр дәген инде көндәлек шулай эшең булса, була эшләргә. Димәк, инде монда тырышлык, шулай бит теләк һәм талант кирәктер миңа калса. Теләк, иң беренче теләк кирәк.